Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Рамазан айының 2нче җомгасында да сезнең белән тур эфирда мин Миңназыйм Сәфәров булырмын. Яз дигәндә күбебез бөекләребездән булган Габдулла Тукайны күздә тотадыр. Ул дөньяга язын килгән һәм яз айында 26 яшендә китеп тә барган. Татар җәмәгатьчелеге быел аның тууына 135 ел тулуын билгеләп үтә. Шагыйрьнең юбилеена багышлап үткәрелгән чараларның бик күп булуын Казанда һәм Татарстанда гына түгел, Россиянең, дөньяның төрле телләрендә сибелеп яшәүче барлык татарларда тыймый калмагандыр. Күбесе ул чараларда үзләре дә катнашты. Беренче мәртәбә үземнең милләтем, телем өчен зур горурлык хисе кичердем дип сөенеп язган шундыйларның берсе социаль челтәрдә. Ләкин Тукайны шулай зурлавыбызны яратып бетермәүчеләр дә бар икән. Андый тар күңелле шовинистларга игътибар итмәскә, алар белән сүз көрәштермәскә чакыра Татарның тагын бер бөек галиме, танылган җәмәгать эшлеклесе Индус ага Таһиров. Чөнки аларның күбесе исемнәрен белгертүдән куркып, татарны тик аноним рәвештә генә каһәрли. Аларны ничек тә үзгәртеп булмый. Ничек карагурук булып яралган булсалар, шулай булып калачаклар да ди ул. Аларча безнең Тукайбыз гап-гади уртакул шагыйрь генә икән. Аны башка бөек шагыйрьләребез булмаганга күтәреп йөрибез икән. Чынлыкта кем ул Тукай? Ни өчен без аны милли идеябыз дәрәҗәсенә күтәрәбез? Шагыйрьнең туган көне якынлашканда бу турыда сөйләшергә аның үз туганын, оныкларының берсе күренекле журналист Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Риман Солтан улы Галимхановны чакырдык. Хәерле көн, Риман абый. Хәерле көн. Менә туганы дип әйткәч ачыклап китик, чөнки безнең татарны Тукайны бик теге чамалап кына белгән кешеләр аның бит инде ни балалары булмаган, ни теге үксез кеше булган, бәхетсез кеше булган дип аны гомумән теге тармаксыз бер татар итеп күз алдына китергә өйрәнгәннәр. Башта туган дигәч уңайсызланып куйдым. Менә үзегез әйтеп киттегез бит, Тукайга мөнәсәбәт төрле дип. Ул мөнәсәбәт миңа да төрлечә. Мин сизеп торам, кайбер кешеләр мине Тукай туган дип төрттөреп, әзрәк мыскыл итеп әйтмәкче булалар, ул туган булып йөргән була инде дигән сымак әйтеп. Бик кеше янда. Үзен күтәрмәкче була, теге Арслан күләгәсендә тиен туйган сымак дип инде. Ләкин мин аны бөтен кешегә әйтеп киләм. Минем өчен ул горурлык та, язмыш шулай эшкәрләгән икән. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт. Ул миңа шундый зур бурыч, вазифа йөкләде дип бирим бөтен кешегә. Һәм бу чыннан да шулай. Мен матур сүз өчен генә әйтмим. Мин гомер буе үземне Тукай белән яшәдем дип әйтә алам. Мин университетта укыганда да, хәтта курс эшләрендә Тукай буенча яклап килдем. Ул вакытта сез беләдер инде аның сезнең Синаның шыбыгы беләдер инде. Әни безгә гелә әйтеп килде. Сезнең туган ул дип ничек икән аңлатып инде. Мин аны шаулап җирмәдем укыганда бик, ләкин күп кеше беләдер, зыялы җегетләр бар бездә, алар беләдер туган икәнне. Алар мин белән горурланадыр ишен дуслар. Шундый туганың булу белән син дә горурланып яшәргә тиеш дип әйтәм, әлбәттә. Менә шул яшәргә тырышабыз дип. Минем өчен ул катып калган бер идол түгел. Менә шундый кешеләр бар ишеме. Тукайның кайсын нәрсәсен өйрәнәсең инде, аның бөтен өйрәнеп бетелгән бит. Тукай өйрәнү өчен генә түгел, ансы өйрәнү дә кирәк. Әле бер уйлаганда, менә мин Тукай риваятләрдә дигән китап бар инде 2 томлы. Ул анда аның бер 60% тирәсе андагы истәлек моңа хәле китап булып басылмаган. Төрле Тукай үлгәч күбесе чыккан, аның теге фикердәшләре, дуслары язган истәлекләр, менә шуларны укый яңадан мин Тукайны бүгенге көн күзлегеннән чыгып яңадан үзем өчен образын тудырып куйдым Тукайның. Һәм мин аны юкка гына милләт символы булмаган икәнне Хаман ышана барам көннән көн. Мөнәсәбәт дигәннән булса. Менә Тукай фонды оештыру да шуннан булгандыр инде. Сез бит заманында Тукай фондын оештырып, бик зур эшләргә тотындыгыз ул вакытта, әйме? Хәер, тотынып булмый әле. Ләкин мин ул фондны бетермәдем. Әйтәм, кирәк булыр әле. Гомер буе газетада эшләмәм, бәлкем газетадан китсәм, әйтәм, чынлап торып, әле шишәчләр бик күп. Мин дә ул бер тапшыруда сөйләгәнем бар монда, менә Тукай шәҗәрәсе турында сиңа да әйткән бар име, тулы шәҗәрәсе юк дип аңа тотынасы бар, эше бик күп аның. Гомумән аның Тукай булган җирләрне яңадан йөреп чыгасы килә минем. Менә мин Петербургка бару турында хәерләне, Уфага инде якын гына бит бер уйлаганда барып кайтасы килә. Чөнки монда барсам мин Тукайны тагын аның тормышына яңа бизекләр исти алырмын шикелле, аның иҗатына, аның шәхсенә. Менә шундый уйлар белән, менә булар өчен бөтенсе дә вакыт та кирәк.
Акча да кирәк инде яшәмәдән түгел. Ләкин исән булсак, мен күбесен эшләрмен дип уйлыйм. Истә калганнар дигән китапны хәтерлисез бит инде, деме? Сез Хәтерләмичә. ул аны сез язган кешеләр генә түгел, укыган кешеләр дә хәтерлиләр. Шуннан да ул Тукай белем өлкәсендә дип әйтегән, Тукайны өйрәнү өлкәсендә яңа бер ачыш булды дип әйтергә була. Чөнки без Тукай изеннән соңгы вакытта ничек без аның кая булганын беләбез шикелле, бөтен үзегез эшли аның турында бөтен фактларны беләбез шикелле тоеладыр. Менә барып журналист күзлегеннән ул нишләгән, нинди кешеләр белән аралашкан, аның туганнары бүген. Менә шуларны әзрәк кенә кыскача искә төшерегән. Менә Казахстанга әлбәттә аңлашыла инде. Казахстанда җаекта аның изе бар. Ул анда эшләгән, менә Кытайга барып чыгугыз. Бу теге Кытайга барып булса да гыйлем ал дигән сүздән чыгып эшләндеме, әллә башка төрле? Аның Казахстанына да әле баручылар бар дип әйтсәң, күплек санда бик дөреслеккә туры килмидер. Анда әлбәттә Әхмәт Фәйзи барган, Тукай романы язар алына, шуны барып яшәгән. Без ул Әхмәт абый кунган гаиләнең әгъзаларын күрдек баргачанда. Алар белән сөйләштек, алар хәтерли әле бөтенсендә. Аннан соң Тукай белән мәдрәсәдә укыган кешеләрнең тугандарын күрдек, оныкларын, балаларын күрдек. Менә ул зур нәрсә булды. Анда барганнар, анда ул теге нәрсәдер уңайыннан барып ленты кисер өчен бару икенче, ул Сабантуйга бару бит. Менә без үзебез үз теләгебез белән чыгып китү. Жан кушканга. Бөтенләй икенче ул. Мин әле хәр уйлап торам митен ич. Батарчылык итеп кузгалдым икән дип. Мин шунысы шатландыра. Менә анда Тукай, анда да иренәләр үзләре. Менә Алматада бик кызык нәрсәләр төзегәннәр, китаплар биреп җыйдылар миңа ыеп. Үзләре чыгарганнар Тукай турында китаплар. Хакимияткә дә мөрәҗәгать итмәгәннәр, үзләре Казан эчендә түгел. Татарлар үзләре акча җыйып, я татар байлар акча биреп, шулай итеп бик күп дистәләгән китаплар чыгарганнар Тукай турында. Сайлан мәсьәләләрендә кабат бастырганнар, исемдә калганнарында кабат бастырганнар. Гаҗәп, аннан соң Кытайга баруыбыз безнең ул татарлар белән күршәсе килгән Кытайда яшәүче. Һәм мин ишетеп беләдем, анда Тугайның абруе бик зур, Тукайны бик яхшы беләләр дип ишеткән бар мин. Хәтта менә Тукай вафат булгач, аны Кызыя шәһәренең 23 кешесе кул куеп, кайгынама җибәргәннәр. Казанга. Һәм ул Тукай вафат булгач 2 көннән соң, 1 көннән соң басылып та чыккан. Кыяш газетасында бит. Димәк, алар Тукайның һәр адымын, һәр сулышын сизеп туып торганнар. Хәтта шул шуны әйтеп шаккаттырлар, мен белән бәхәсләштеләр алар. Тукай Кытайда булган диләр. Мен әйтәм, булмаган ул. Булган дип миңа интернетны ачып күрсәттеләр, чынлап та интернеттан мәгълүмат бар. Тукайда Кытайда яшәгән татар шагыйрь дип язып куйганнар. Аны яхшы язганнар инде әлбәттә, ләкин бар күңелгә якын бит. Анда итәселәр килгән, үзләре киләселәр килгән. Итәсе килгән, бит әле авырып киткән белгәч чакырганнар үзләренә. Шуннан чыккан сүздер Кытайда булган дигән. Чакырганнар аны, килегез, монда кил, давалыйбыз дип. Үзебезнең методлар белән дип әйткәннәр инде, Кытай медицинасы бит инде. Серле, гаҗәп үзенчә. Менә шул мин иң шаккатырга таган шуышыкта булды. Битней таныш булмаган кешеләр бит инде. Һәм татар үзәге җитәкчесе Зәйтүнә безгә карап торды. Безгә бер гасырдай Казан татарын килгән юк иде. Biz birinci болып çıkkanбыз, шуңа күрә безгә айдан төшкән җиргә карадылар инде. Бик кунак иттеләр, аннан соң огыла башлады. Без алар үзләренең йортын бирде безгә яшәп торырга берничә көн Зәйтүнәләр. Үзләренең фатирлары бар, үзләре фатирда тордылар инде. Шушы йорт зур ишек алды, скамьялар бар, шунда икенче көнне агыла татарның зыяллары шушы чөчәктә яшәгән. Алар галимнәр дә, профессорлар да бар араларында. Бик зур кешеләр күп бит. Безне якын итеп, менә шушы бөтен шәһәрдән куярда Зәйтүнә хәбәр итеп бетергән малай. Уны алар шук әле бердә миннән да татарлар, бәлкем соңгандыр, хәбәр салганнар, без киләсен ишетмиме. Бөтенесе бер 15-20 кеше килеп, алар турында без китапта яздык, кыска кемнәр икән дә. Һәр берсе сүз башлаганда
Тукайның берәр шигырен сөйләп сүз башлыйлар. Беләсең? Риман абай, менә шуннан үзеннән-үзе сорау туа. Татарны нәрсә яшәтәсең? Менә аларны бит инде хөкүмәтләре дә ул дәрәҗәдә кайгыртадыр дип уйламыйм инде. Кытайның бездәге шикелле татар нәрсә яшәтә татарны шулай әйттереп менә. Менә белмим, аңа бәлкем Назим туган Үзе җавап бирсен дисең. Җавап бирсен. Син дә бит Чуашстанда туып үскән җегет. Шуңа күрә менә ни өчен кадерле ул сиңа? Синең бит менә милли хисләр синдә күп татарларга караганда калкурак кебек тоела, мәсәлән, Татарстандагы татарга караганда. Мин Кытайда булмагач әйтә алмыйм, ләкин Чуашстаннан булган кеше буларак әйтә алам. Без гомер-гомергә Казанга карап яшәдек, Риман абай. Чөнки Казан ул безнең Мәккәбез шикелле, ул безне чакырып торды һәр вакытта да. Ул безне татар ишек булга дигән сорауга җавап эзләргә мәҗбүр итте. Ул безгә нидер вазифалар йөкләде шикелле. Аннан соң беләсеңме, кояш ераграк булган сайын якынрак яктырта диләрме әле? Яктырта диләрме әле шуның шикелле? Бәлкем ул кайгыртуда кирәк бит анда, бәлкем үзеңнең кайгыртуың кирәктер. Менә без һәр вакытта кеше өчен кайгыртып куябыз. Бала өчен дә бит күбрәк эшләсәң, бала сиңа күбрәк сабыша башлый. Бәлкем менә баланың үзенә урын калдырырга кирәктер. Мин шуңа шаккатып кайттым. Алар бит инде Кылжада, Ремчедә булдык, име, Чүчәк, үч шәһәрдә булдык, аларның аралары меңәр чакрым. Аларның татарга мөнәсәбәте, милләткә мөнәсәбәте бетне икенче, менә миңа сөйләп тордылар. Һәр шәһәрдә безне гаилә тота, татарны, монда телне саклый диләр инде, дин диләр һәм Тукай диләр. Икенче. Һәм һәрберсе Тукай шигырьләрен яттан белер, кичкенә балалар хәтле мин турда күп сөйләгән бар. Кичкенә балалар хәтле Тукайның берәр шигырен булса белә, белмәгәне иштергән сөйләп чыга. Менә шундый гаҗәп. Менә аларда бит инде, алар изоляциягә бер уйлаганда. Аларда бер нәрсә юк, радио юк, телевидение, татарча газета, журналлар юк. Гаҗәеп зур милләт бар, үзенә җитәргә сәләтле булган. Алар анда сан буенча иң ахыргы урында татарлар исәпләнә. Менә шул милләт ничек яши, алар хәтта безнең ана кеше барса, я кушып җибәрләр икән безгә шул. Артистларның язмаларын алып кайтыгыз дип, китаплар, ниләр алып кайтыгыз дип җибәрәләр икән Казанга килгән кешеләр, Татарстанга килгән кешеләр артыннан. Ләкин анда Татарстанга килүчеләр бик булмаган, шуңа күрә алар Казакстан аркылы, чөнки аларның Казакстанда туганнар бар күбесенең. Казакстаннан күбрәк киләс безгә. Тегеләр Китүләрдә шуннан булган. алар Казакстанга алып кайта, Казакстаннан әкрен генә Кытайга җибәрәләр икән. Безнең дискларны алып калдылар әле анда. Тикшереп һәрберсен тыңлап. Менә аларны мин гаҗәпләнәм. Аннан соң менә мин Әләзәндә булган бар бит инде синең. Булмасында иштә белән. Россия уртасындагы шәһәр бит. Авыл, зур авыл, ул мәчет кенә бар, артыктадыр инде бәлкем. Үз буйлы авыл дип әйтергә кирәк, димме? Алар гаҗәп, менә ничек сабан туйга барасың, анда бер урыс сүзе юк. Бардык хәмер ишүче дә юганда. Һәм иң кызыгы, ураза айларында хатыннар балага уза икән. Шундый язылмаган кагыйдә. Ни өчен? Чөнки сау-сәламәт балалар туа. Нәкъ менә ураза анда теге хәмерләрдән, начарлардан тотылып торалар. Алар гомумән болай да күп ишми, барыбер дә. Һәм шуңа медиклар да шаккаткан. Процентлап исәпләп караганнар, күп авыру дип нәрсәдер инде статистика әйткәннәр, шуңа шаккатканнар да ничек икән бу дип әйткәннәр бит безнең уразада узак хатыннар дип. Алар гына түгел, менә үзләрен саклап татарчасын ничек аңлар алыш, мин шуңа шаккатам. Аралаш бит инде безнең хәтле түгел аларның татар белән үз казаннарына камин кайнар, бар саклап тоталар. Без татар дип бирәләр, горурланып. Риман абай, без ялып җирибез әле кайбар. Моннан бер 12 ел элек бер әңгәмәгездә сез булай дип әйткәнсез. Еллар үткән сайын Тукайыбызны онытмабыз микән? Миңа калса, әлбәттә, андый сүз әйтергә мөмкинлек булгандыр. Дөресрәге сәбәпләр булгандыр. Ләкин бүген миңа калса без алай бит алмыйбыз. Менә бу ел бигрәк тә әллә бу юбилей уңайнан гына шуның кадәр чара микән, менә мин әйткәнчә бит инде чарада катнашмаган кеше дә калмагандыр. Хөкүмәт кергән чараларның күбесен зурлап үткәрәбез. Җиңүчеләргә, балаларга кадәр, бүләкләренә кадәр тапшырабыз. Мондый бу кадәр үк игътибар булганы юк иде миңа калса. Нәрсә белән бәйле дип саныйсыз? Ул мин андый артык аерма турында уйлаганым булмады, дөресен әйткәндә. Тукайга мөнәсәбәтнең. Тукай мин икеләнеп әйткәнмендер, чөнки бит инде милләткә карата да, татар теленә карата да мөнәсәбәт бездә үзгәреп барыр, Россиядә бәлкем шушы кушкаткандыр мин ул сүзләр әйткәндә. Бәлкем. Чөнки телне дә бетерсәләр, ләкин безнең шул Тукай саклап калачак. Менә хәр мин ышандым инде. Безнең аны бөтен халык, бөтен татар Тукайны өйрәнә дә, укый да, шигырьләрне ятлый алмый. Аның өчен менә милләтпәрвәрләр кирәк. Алар бездә бар, һәм алар бетмәячәк, димәк Тукайда бетмәячәк.
Мен хәр бүген ышандым. Тукай яшәячәк, чөнки ул Тукай бетү, миңа татар бетү шикелле тоела. Татар кайчан бетә ала, бер кеше калмаса татардан дөньяда. Миңа калса милләтпәрвәрләр безнең арадан түгел, җитәкчеләр арасында беренче чиратта була тиеш Иман абый. Чөнки җитәкчеләр кай вакытта теге той генераллар шикелле үзегез лента кисеп речь сөйләп кенә китеп кенә бит ул милләтне үзенең артына ияртеп булмый. Аны үзеңнең җирәгеннән чыгара торган җитәкчеләр кирәк миңа калса. Алар инде бар инде, ул төрлесе бар. Дөрес әйтәсең. Кайберсе дивиденд эшләмәкче була. Моторлап каядыр аны иң беренче әйтергә ярый микән юк микән, мәсәлән, мин зиратка хәзер йөрми башладым төркем белән. Үзем генә барып кайтам янда. Кайватта күрдем, теге миңа бер генә чәчәк бирдең, теңә ике чәчәк биргәнсең дип сөйләшкән кешеләр ишеттем. Аннан соң кадрга ләгә өчен фотография видеога камерага төшергәндә төшеп алгы планга чыгарган туллар. Мәйтәм ихласлык битә башладым икәнләр бу. Нәрсә кирәк ул җитәкче урында эшләгән кешеләргә шулай кылан. Моны аңлап бетермим. Ләкин син күңел җуаттың. Безә бар менә. Миңа калса, андагы җитәкчеләр үсеп килә, чөнки яшьләр арасында яшьләр буыннар. Әлбәттә, электән калган кеше инде үзенең өйрәнгәненчә яшәячәк һәм эшләячәк. Ләкин яшьләр килә, миңа калса, нәкъ ихлас бу нәрсәне кабул итә торган, тормышны ихлас кабул итә торган. Бәлким безгә ошамаган шарыктыр, бәлким без күнеккәнчә түгелдер. Ләкин хәтта ки менә соңгы вакытта барган менә бу чараларны да мин күңел хәләтедер дип карыйм. Аны ниндидер юбилейга гына үткәреп кешене артыннан ияртеп булмый. Тукайча яшәү дигән нәрсә мин гел әйтеп киләм бөтен кешегә. Тукайның бер җимләсен белсәләр име, син бүген милләт өчен нәрсә эшләдең дигән сорауны куып яшәсә, һәр татар үзенә тормыш бар ел. Аны теге biz төрле чаралар белән генә, акциялар белән генә яшәргә өйрәнеп киләбез. Ул шәхесләр шул акцияларның геройлары гына булмасын иде. Без аны һәр вакыт эшебездә, мәктәптә, үзебезнең хезмәтебездә аны истә торырга тиеш. Без кем баласы икәнне, кайсы нәселдән, кайсы рудан икәнне бергә тиеш. Аны әле киресидерим. Тукайны җитәкчеләр дә белергә тиеш. Бер уйлаганда дип сөйләп, кем белә, сияртырык та мәйтәм беләләр аны. Менә район җитәкчеләре дә кайберләре нәрсәне белә? Тукайның мискеннең кыш көне ине кер алмыйча аягын туңдырып бызга катырып торганнарын беләләр. Шулар белә бөтен белемнәр шикләнә Тукай турында әйтә. Ләкин Аллага шөкер, әйтәмеш, яңа төр җитәкчеләр дә барлыкка килер дип уйлыйк без аңлаймы? Һәм алар аны үзләренчә кабул итә башлар. Менә Марат җитәкчелегендә комиссия ителде бит инде. Аны шуны күзәтеп әйтүем иде. Бер хуплыйм, эш китте, ага китте, җанлана башлады. Чөнки менә андый кешеләр булачак дидең бит, җитәкчеләр бар дип. Шундыйларның берсе ул үзе тотып карамыйча ышанмый торган татар. Марат мен күптән беләм. Ул һәр кайда җитмәгән җирне кимчелекне күреп ала, яхшы булса мактап та куя, ләкин бит шушыларны әйтү өчен, кимчелек күрү өчен, мактар өчен шушыны белергә кирәк була. Дөрес. Тема хәзергә җитсәк, темада булырга кирәк дип әйтәбез. Иман абый, бүгенге әңгәмәбез азагына якынлашты. Ихлас җавапларыгыз өчен бик зур рәхмәт. Менә бер генә инде Тукайның туган көне якынлаша, мин аның шигырен сөйләргә җыймыйм бүген. Мин яшьрәк вакытта концертларда Наҗар Нәҗмиевнең татар теле дигән шигырен сөйләп йөрим. Аны ничен сөйләдем, чөнки сөйләп бирдем, бер рус шагыйре русский язык дигән ниде? Шигырендә татар мильницы русский смололи заезжий татарский язык дигән сүзләр әйткән иде. Шуңа җавап итеп Наҗар Нәҗми шигырь язган татар теле дигән. Мин шуны сөйләп йөрим һәм бүген дә әйтмәкче булам. Безнең татар теле бөтен телләр арасында лаеклы булып, дәрәҗәсен булып яшәсен иде. Амин, шулай булсын. Шуннан да Тукай ул безнең җаныбыз, күңел хәләтебез. Аны искә алганда без үзебезнең татарлыгыбызга иман китерәбез. Иманлы булып яшәргә насыйп булсын дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашабыз. Исәнлектә күрешик.